Ағыз, құрметті телевизор қараушылар, хаумығыз, құрметті қонақтар, эфирда алтын тирме, Хамин Нағим Нұрғалин тапшыруды башлайым. Студиябызда қонақта Мәғариф өлкәһендә арымай, талмай хезмәт иткән абруйлы укытучылар, хәзер якындан танышып китәйек. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле қонақтар, безнең команданың исеме Кыңгырау сыңы. Безнең девиз Укырга һәм укырга. Элегелектән безнең битендә ата-бабалардан калган йолаларның берәүһе һәм дә безнең үзебезнең яшь сактагы, укыган сактагы Ленин бабайның сүзләре әле булса йөрәктә сыңлап тора. Һәм ул мәңгелек каладыр дип. Калган монда Калган. Хәзер танышып китәйек. Кемдән башлап китәйек? Мин үзем Сыгышым менән Нуриман районы Яңакүл авылы егете Илһам Зинур улы Гайсин Өфе каласының 7-нче башкорт гимназиясын җитәкләүче. Афарин. Әбет алкышлайбыз. Рәхмәт итегез. Сыгышым менән мин Белорет районы Татлы авылынан. Хәзергесе Межгорье касабаһы дип атайлар. Бүгенге көндә мин Фатима Мустафина исемендәге 20 санлы Өфе каласының башкорт гимназиясе җитәкчесе. Афарин. Әбет алкышлайбыз. Кушнаринка районы Корашелга орта мәктәбеннән чыгышым белән Кушнаринка районы Иске Тукмаклы авылында туып үстем. Әлеге вакытта шушы Иске Корашелга авылында татар теле һәм әдәбият укытучысы. Афарин. Алкышлайбыз. Рәхмәт итегез. Безнең исем Милли мәктәп. Безнең девиз Илен һөймәс кенә, телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Афарин. Мин Алимбаев Анис Мансур улы, Стартамак районынан Кусарбай авылынан килдем. Эшләйем Стартамак районында Рязан авылының урта төп белем бирем мәктәбендә физик укытучысы. Ырыуым Юрматы, Ораным Актайлак, Искән һавым Куганак, Тамгам Һәнәк. Афарин. Әбет алкышлайбыз. Рәхмәт итегез. Мин Солтанова Гөлфира Мөхәммәд кызы, Сыгышым менән Белорет районы Нукат авылынанмын. Ырыуым Катай, Кошым Каузы, Ораным Актайлак, Искән һавым Нукат. Әлеге вакытта Мөхәммәд Искужин исемендәге 136-нчы башкорт лицейында башлангыч сыйныфтар укытучысы булып эшләйм. Афарин. Бүген монда биләр иттәр икән бит. Рәхмәт итегез. Мин Хафизов Хайдар Ринат улы, Тамян ырыуынан әлеге көндә 157-нче башкорт гимназиясында тарих укытучысы булып эшләйм. Тутыя тибездә яуган кыла. Ораныбыз Тутыя. Тутыя. Хөрмәтле кунактар, хөрмәтле уенчылар, уенга елгас уенда башлайык, шулайдыр бит инде. Арагайга карап тау үстер, хезмәтеңә карап нимә үстер? Ул үстер. Юк мына тау һәм беләр бит инде бездә мәкаләләрдә һәр вакыт ритма була. Агас. Юк. Дан үсе. Тау үстер, алкышлайбыз. Афарин. Хангис укыганы бит. Белем гөлләр. Сыңгыз Айтматовтың Дүршен образы кай әсәрдән? Оны беләр инде ул. Безнең хакта ул киноһала булды бит. Илай-илап карай торгайны Дүршен. Айтматов. Беренче укытучы вакытлар Афарин алкышлайбыз. Кемне вакытыгыз да инде кыскардыгы да бит. Әйдәгез алкышлай алайык. Акбур менән бурлаган, көмеш менән хырлаган, хаждан килеп тап итә. Нимә ул? Хат тинеләр, хат. Бар. Алдан кыскардылар булар. Без беренче кнопка. Бактым мин. Шуңа әйтәм мин. Хат дөрес. Казылмалар белән шөгыльләнгән галим, Археолог. ике команда, археолог берәр ике командага алдык. Алкышлар әйдәгез. Камыр Батыр Зөһрә кыз әкиятләренең авторы кем? Халык. Түрен алкышлайбыз егетләр кызлар. Yetiştirүүсенең исеме менән аталган зур ак кагыз. Плакат. Снегурочка. Батман беренче булып барып, Батман неме инде? Алкышлайбыз әйдә. Илһам әйтә, хак әйтә. Йир шарында А хәрефе менән башланган материктарда әйтеп. Африка, Америка, Австралия. Антарктида. Берәр тәңкә шуның өстенә алкышлайбыз әйдә. Саттың, предметтің эшендә хәрәкәтен белдергән һүзләр ниндәй һүз төркеменә карай? Кылым. Калам. Алкышлайбыз әйдә. Нәселдән нәселгә күсә килгән ыру билдәһем
Тамға. Тамға. Алқышлаймыз. Тоже хаттардар. Мин ян Әхмәт һәм Гөлнур ниндәй әсәргә уйлар икән? Сәлам. Нимәһенән? Шоңқар. Шункар, караны. Моны исмам директордан испорат. Götән хәзер алкышлайды. Җиһанда иң таралган химик элемент ул да була. Водород. Водород дигән шулай дигән нимә? Алкышлайды. Өфе сәнгать институты кем исемен йөртә? Заир Исмаилов. Ой, бунала белгәннәр инде. Ике командага берәр тәңкә алкышлайбыз. Афариндар. Хәтер булды ул беренче туры. Хәдәфрәк аптыраныгызмы? Аптыраны. Итем. Тагыла керек караудар. Шуның өчен тәңкә һанайбыз. Индиге уң яктан башлайбыз yola буенса. Берәү, ай, бар икән тагын. Икәү. Егет. Алкышлайбыз. Әнә кайсы төйләгәр. 9. Карылы. Математиктыр ул. Берәү, икәү, алтау, җитәү. Нимәгә тырышкан тигез? Нимәгә тырышкан тигез? Һөйләшеп тә инде баягы. Дуслык. Мәктәптәр хакында һөйләшеп китәргә әзерлектәр дисек бара моны белем көненә. Бүгін 1 сентябрь болуына қарап, бөтәһендә ысынлап та құтлап китәһе килә. Бүгінгі белем байрамы ул безнең өчен тантаналы көндәрнең берәүһе. Aslında бик шатлыклы көндәр. Шул ук исәптә мин телевизор караучы укытучыларны һәм үзебезнең коллегаларны, үзебезнең укытучыларны бөтәһендә ысын күңелдән бүгенге байрам менән кайнар котлайм. Зур байрам шулай. Уңыштар тик безгә шундай куанычлы хәбәрдар менән куанычлы балалар булһын, ата-әсәләр һәм безгә тик белем үрҙәренә ынтылырга ятһын. Амин. Без дә кушылабыз. Шулай да. 102-нче Башкорт гимназия ул Дим районында урынлашкан, ул Өфе калаһына карай битендә. Безнең әлеге моментта 5 көнлек уку программаһына күстек битне бетәбездә. Былтыргы уку елыбызды бетергән сакта 1240 бала булса, быел 1310 балага айланып киттек. Мәктәптең базаһы 500 балалык булса, әлеге көндә менә шулай итеп балаларыбыз күп, Аллага шөкер. Башкортстанның 20 электрон мәктәпләрнең бере дип саналабыз инде. Ысынлап та электрон класстар, электрон әсбаптар, шулай көндәлек һәм журнал бөтәһеле электрон рәвештә һәм һәрбер баланың үзенең электрон дәфтәрләре бар инде. Гимназический класстар асканбыз инде һәм улар әлеге көндә үзләренең эшләрен алып баралар. Әвәле 5 көнлек кабинет ситтердә бөтен мәктәпләрдә күрсәтеп, бөтен гимназияларда. Ие, бу бик ыңгай дип уйлыйм, менә коллегалар бездә уже шул ниде әйтеп китерделәр. Бөтен балаларның бердән ата-әсәләре белән бер якынрак буласактар бит инде 5 көн укудан соң бу әйтелмәй инде шәмбе көндәрдә эшләмәйбез дип, шәмбе көндә бер юнәлеш безнең түңәрәктәр менән йөрһә, икенче шәмбе безнең анда физкультура менән мавыгабыз битне, өченче тагы класстан тыш саралар менән үткәрелә һәм бу юнәлештәрдә без уже күзеңдә тотып, әлеге көндә дәреслек программаларын без әзерләп куйганбыз инде. Без Башкорт гимназиясы буларак безнең битне көрәш ул мотлак рәвештә шулай курай түңәрәктәре бар битендә һәм спорт юнәлештәрен үзебезгә нык алганбыз. Шул Дим бистәһеннән генә килдер. Мәләфенән дә йөрү кайдар якын тирәннән дә дисек. Безнең Дим районындагы балаларына килә. Шулай ук безнең автобустар йөрегәс Өфе районыннан да киләләр, Миловский парк дип һәм менә Жукова дигән авылдан да балалар бар. Автобустар менән киләләр. Зур рәхмәт сезгә. Без бүгенге көндә 800-гә якын укучыны ремонтланган матур кабинеттарга, матур залдарга каршылайбыз. Әйтергә кирәк, мәктәбебездә укытучылар белән дә, дәреслектәр, әсбаптар белән дә 100% тәэмин ителгән. Ата-әсәләр бик шат, безнең гимназиябызга укырга балаларны алып килә, чөнки балалар үз телендә белем ала. Әйтергә кирәк, Өфе калаһында ул бердән бер мәктәп, башлангыч сыйныфта безнең укучыларыбыз тирә-якта өйрәнү, йыр, физкультура дәресләрен, шулай ук рәсем дәресен, шулай ук математика дәресләрендә башкорт телендә өйрәнә. Әйтергә кирәк, ата-әсәләргә без зур рәхмәтлебез, чөнки улар гаиләлә үзенең теленә, үзенең тарихына битараф түгел. Бүгенге көндә бик әүдем үз балаларын башкорт телендә укытырга ризалар. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, безнең балаларыбызга быелгы яңа уку елы бүләк әзерләнә. Ул да булһа Яшьләр сәясәте һәм спорт министрлыгы тарафынан Башкортстан мәктәпләренә көрәш спорты программаһы айканлы безнең гимназиябызда көрәш үдәгән булдырды.
Бұл инде біздің балаларыбыздың киләсәктә үзебезнең милли көрәште үстерүгә зур этәргез буласак, һәм без инде ышанып калабыз, башка мәктәпләрдә безгә кушылыр дип. Элек бuna һездә көрәш бармы ул? Милли көрәш. Бар ине, булды, ләкин ул безнең әйтергә кирәк, әле әзерләгәнсә заманса үдәк кебек түгел ине. Бuna хәзерге вакытта көрәштән башка нинди тагы түңәрәктәр эшләйсәк? Бuna Балаларыбыз бейеү менән, вокал менән шөгыльләнә, шахмат, шашка уеннарын үткәрәбез. Ата-әсәләр менән бик әүдем эшләйбез. Уныһын да әйтеп үтәйем, безнең атайдар һәм әсәйләр бик әүдемдәр. Атайдар корын булдырганыбыз. Кистәрен безнең егетләрбез, кызларыбыз килеп уктан атырга өйрәнә. Шулай ук әсәйләр менән без кис утырабыз. Кызларыбыз килеп селтәр, я булмаһа бәйләм эше менән булыша. Йырдар йырлайда, шуның өчен әйтергә кирәк, без укытучылар менән генә, тәрбиячеләр менән генә эшләп калмайбыз, әтәсәләрне дә ялып итәргә тырышабыз. Ай, афариндар. Быелдан шахмат дәресләре инә. Бар. Бармы ул? Инәсәкме һәр мәктәптә инде? Дәрес буларак инәме? Дәрестән тыш. Бuna ошо шәмбе көнне тура килә. Түгәрәк Түңәрәккә, шәмбе. Бuna Кушнаренкалы хәлдәр нисек тора инде безнең? Мен инде шушы форсаттан файдаланып, шушында утырган коллегаларымны һәм республикада укыткан укытучыларны, үземнең коллективымны профессионал шундый бәйрәм белән, белем бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сезгә барыгызга да уңышлар, сәламәтлек, авыр һәм җаваплы эшегездә киләчәктә сабырлык, түземлек һәм дә бәхетләр телисем килә иң беренче чиратта. Безнең Кушнаренко Рәхмәт. Безнең Кушнаренко районында хәлләр бик әйбәт. Барлыгы безнең 20 мәктәп. Шунда 2890 бала белем ала. Шуның төп белем бирү мәктәпләре безнең 10. Өчесе урта белем бирү мәктәпләре, 6-сы инде башлангыч сыйныф укучылары өчен мәктәп безнең оештырылган. Җитәкчеләребез тарафыннан мәктәпләргә шундый җылы караш. Мәктәпләр матур итеп ремонтланды. Балаларны каршыларга без әзербез. Бөтен мәктәпләрдә дә. Мин инде үзем менә шушы Карачаелга урта мәктәбендә 32 ел эшлим. Татар теле һәм әдәбият укытам. Быелгы елда инде әйтергә кирәк, бик күп уңышларга ирешергә туры килде. Район күләмендә, республика күләмендә төбәк-ара конкурсларда катнашырга туры килде. Балалар белән эшләү миңа күңелле. Мин балаларны яратам. Алар безне яраталар. Хөрмәт итәм аларны. Безнең мәктәптә 100дән артык укучы бар. 17 укытучы укыта. Bütün фәннәрдә дә укытыла. Bütün фәннәр буенча да укытучыларыбыз югары белемлеләр. Төрле кружоклар үткәрәбез, класстан тыш чаралар үткәрәбез. Күренекле якташ язучыларыбызны чакырып, очрашулар оештырабыз. Мин үзем инде туган тел кружок үткәрәм дә һәм яшь гармонистлар кружок үткәрәм. Менә былтыргы уку елында минем бер укучым Нурисламов Ленар республика күләмендә татар теле буенча 2нче урынны алды. Аннан алдагы елны бер укучым татар теле буенча 1нче урынны алды. Республика күләмендә Хафизова Эльмира һәм Казанда 2нче урынны алып кайтты. Үзебезнең язучыбыз Мустай Кәримнең 100 еллыгына багышланган без Келәш авылында булдык. Октябрь айында туган авылында булдык. Анда ялны сүз конкурсы булды. Шушында минем бер укучым 2нче урынны алды. Без моның белән бик горурланабыз. Чөнки безнең хезмәтебез, эшебез күренә киләчәктә дә инде. Шундай матур укучылар безгә килсен, калган коллегаларыбызга да тәртипле, акыллы укучылар булсын, киләчәктә дә матур итеп эшләргә. Афарин, рәхмәт. Быел үтне театр елы. Һәм дә хөрмәтле безнең язучыбыз Мустай агайның 100 еллыгы. Республиканың 100 еллыгы санатта быелгы елда үзебезнең премьера менән кадрлау менән үтеп күрһәтә килә инде. Әнә драма күңелләшеп килә. Мәктәпне һәм Дим районындагы халык башка Димәк, бу укучылар түгел, укытучылар һәм укытучылар, ата-әсәләр. Моны бик шәп, бик шәп. Фатима Мустафинова инде моны. Үткән уку елында балалар менән бергә берлектә инде Оскын оешмаһын оештырдык. Димәк, балалар өчен. Ул көчле оешма, чөнки без үзебезнең генә гимназистларыбыз белән түгел, Өфе калаһының башка милли мәктәпләрендә ялып итеп, уларда без лидерлык сыйфаттарын уятабыз. Димәк, уларда без спорт ягынан да, интеллектуаль яктан да, төрле яктан без аларды ялып итеп, үзебездә 10 көнлек программа менән оештырып
удгарып ебәрдек һәм быелгы менә әлеге башланып торган яңа уку елында без аны республика кимәлендә узгарга теләйбез һәм әйтергә кирәк, безнең уебызда әле үткән Рәсәй лидерлары, Башкортстан лидерлары кебек проектты без укучыларга проецировать итеп, транслировать итеп, димәк, ошондай ук проектты югары сыйныфта укыган башкорт балаларын лидер сифаттарын үстерергә итеп максаттар коеп яшәйбез. Шәп. Бик шәп мына бу, бик шәп. Киләсәк, без аны инде әйтергә теләйбез, Башкортстанның киләсәк яшьтәре яки булмаһа Башкортстанның киләсәк лидерлары дип. Димәк, без үзебезнең республикабызга лидерларны үстерергә әзерләйбез. Ана була фали. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез менә шулай бездә килгән кунаклар күстән әсет килмәй. Һәм һездән нидә бүләк буласак, әйдәгез күстән әсте бана. Мин җыр алып килдем, Мустай Кәрим сүзләренә, укытучыма дигән җыр. Айрат Кубагышевтың. Айрат Кубагышев музыкасына Мустай Син Кәрим. укытучым. Син укытучым, шундый мазлап. Караның Күзләремә. Һездән кимдә инде ул? Әйе. Афарин. Әбез тыңлайбыз һәм алкышлар белән 25 түренә сакырабыз. Исемдә алтын сукмакка, тәү аяк баскан көнем, тәү башлап мәктәп ишеген, үрелеп ачкан көнем. Син укытучым шундай назлап, карадың күзләремә, сүнмәслек зур дәртләр салдың, бәләкәч йөрәгемә. Син укытучым шундай назлап, карадың күзләремә, сүнмәслек зур дәртләр салдың, бәләкәч йөрәгемә. Афарин, бик матур йырланыгыз, бик матур йыр әйткәндәй. Һездән тагыла бер күстән спорт бит әле. Уны һәниме булды әле? Балалар йырлайдармы бит? Бездән һеҙгә күстәнәс, беренче һәм икенче сыйныфта укыган укучыларыбыздан шигырьләр. Ай, рәхмәт итегез балалар. Ер шарында күп илдәр бар, араһында һин бер бөртек. Башкортстан газизелем, котлы ла һин, хутлы ла һин, көздәр бирер, утлы ла һин. Туган телем, һиндә хаклык, кара хагыш, аппак шатлык. Бөтәһелә хаяла, һәрбер һүзең балдай татлы, һиндә моңлы, һиндә шатлы, һис нәмә юк был дөньяла. Башкортларым, укый кирәк, укый кирәк. Арабыздан адамдар күп, укый кирәк. Аңгыра аягын уразыгы курккандай, эй тугандар, назлыктан куркый кирәк. Телем, илем, дуслык, ерем, без шигырьләр ятлайбыз. Хисапты беләбез. Компьютер аса сирен. Канатланып күңелдә кош кук усагына, һәм хөйкле мәктәп ал безне кысагына. 1 сентябрьдә әсә озата мактап, ата озата мактап. Безне каршылай бүген, каршылай якты мәктәп. Безнең мәктәптә яхшы, иркен бүлмәләр якты. Шундай матур мәктәптә укырга кирәк. Яхшы! Рәхмәт балалар. Акыллы булыгыз шулай. Исән һау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, ошның менән беренче тур адагына әйтте, безнең менән калыгыз. Алда икенче тур. Тагы кызыграк буласак. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» «Лайфстайл-центр». Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251 02 27.
Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, икенче тур. Әлеге вакытта ике командалар тигез килә, егетләр тәңкә. Тимәк, кемдән башлап китәбез? Сен укытучысың шундай надлап, караның күлдәремә, бөтмәтлек нур, дәрттәр алдың, мәләкәсе йөрәгемә. Янә әйдә башлар. Мәдәният. Мәдән алайык. Сумлык. Кем ул? Галия Имашева. Бұл ауыр һорау түгел. Скульптор, график, театр рәссамы, йырсы. Театр рәссамы. Театр рәссамы. Һәм дөрет өстән кәһәдек алкышлаймыз. Ömür boyu Башкорт академия драма театрында эшләне. Бик билдәле рәссам, театр рәссамы. Шулай. Әйдәгез. Айлайбыз инде өлкән алабыз. Тарих өлкән Тарих укытучысы. Өфөлә тәүге балалар баксаһы касан асылган икән? Аругына өстәнкәле карап булсынлапта. 1905 елда, 1919 елда, 1921 елда, 1945 елда. 19 елда. 19 әйттегезме һеҙҙең яуап? 1919 елда. 1919 елда дөррәт алҡышлайбыҙ. 1919 елда Өфөлә тәүге балалар баҡсаһы эш башлай. Ул эш сәғәйләрҙең сабыйҙары ҡарауһыҙ булмаһын өсөн ойошторола, алҡышлайбыҙ һәм һайлайбыҙ. Һеҙ инде өлкәне? Халыҡ ижады өстәнкә. Һорау ошолай яңғырай. Иғтибар менән тыңлайбыҙ. Атам кейәү булған ер, әсәм килен булған ер. Был ниндәй? Ҡобайыр варианттар. Ай уралым, боронғолардан аманат, салауат батыр, әйт тиһәгеҙ әйтәйем. Ай уралым. Ай уралым, алҡышлайбыҙ дуҫтарым. Афарин. Һайлайбыҙ. Тәбиғәт өстәнкәле. Йәшен ташы. Башҡортостандың ҡайһы төбәгендә? Ишеткәнегеҙ бармы был таш тураһында? Йәшен ташы. Варианттар тыңлайбыҙ. Учалы районы, Белорет районы, Бөрйән районы, Мәсетле районы. Мин уйлайым, Учалы районы. Шулаймы? Ниндәй район тинегеҙ? Белорет Белорет дөрөт, буны алҡышлайбыҙ. Йәшен ташы, Белорет районы. Аса улынан йыраҡ түгел Юрмаш йылғаның уң ярында. Әгәр шул таштарға һуҡһаң, тейһәң, йәшен йәшнәй тигән ырым йәшәп килә. Күп туристарҙы йәлеп итә. Алҡышлайбыҙ. Бына бит нисек тә. Һайлайбыҙ. Фән өстәнкә. Замандаштары был галимды Башҡорт Ломоносовы тип йөрөткән. Һүҙ кем тураһында? Ким Әхмәтйәнов. Еңел һорау был, ауыр һорау түгел. Марс Юлдашев, Басир Мәһәҙиев, Диҡҡәт Бураҡаев. Диҡҡәт Бураҡаев. Бураҡаев түгелме? Кем? Диҡҡәт Бураҡаев. Шул не ҡурҡып ҡына әйтәгән. Өстән кәйҙек алҡышлайбыҙ. Диҡҡәт Бураҡаев ысынлапта. Геолог, геология, минералогия фәндәре кандидаты, Башҡорт АССР-ның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университетының ҡыҙыл диплом менән тамамлап, СССР Фәндәр академияһының Башҡортостан филиалы, геология ғилми тикшеренеү институтында эшләне. Алҡышлайбыҙ һәм һайлайбыҙ. Мөғжизәләр донъяһында сәйәхәт булһа. Диндеге булды был. Спорт. Әйдәгеҙ. Өстәнкә. Ғабдурахман Ҡадыров, боҙҙа мата уҙыш буйынса нисә тапҡыр донъя чемпионы исемле? 2-4-6-8. 6 тапҡыр түгелме? Һәм һеҙ әйттегеҙ, Нимәт Ирендем. Һеҙ дөрөҫ әйттегеҙ. 6 тапҡыр дөрөҫ. Алҡышлайбыҙ. Боҙҙа мата уҙыш буйынса Ғабдурахман Ҡадыров 6 тапҡыр донъя чемпионы була. Мана шулай итеп, тәңкә һанайбыҙмы? Һанайыҡ. Һанайыҡ әле. Берәү, икәү, өсәү, 19. Беҙгә етте. Еттегеҙгә. Берәү, икәү, өсәү, 9, 20. Ике команданың да 23 тәңкә. Шулай килә бит, дөрөҫ килә. Әйҙәгеҙ хәҙер, һеҙҙең менән дә һөйләшеп китәйек, мәктәп хаҡында. Мин дә коллегаларға ҡушылып, бөгөнгө байрамдан бөтәгеҙҙе лә ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә бөтәгеҙгә лә сәләмәтлек, бәрәкәт. Шулай уҡ үҙебеҙҙең гимназия тураһында һөйләп үтеп китәйем. Мостай Кәрим исемендәге 158-нсе Башҡорт гимназияһы 2006 йылдан эшләп килә, 10 йылдан артыҡ. Беҙҙә 1-нсе кластан 11-нсе классҡа тиклем шул башҡорт теле дәрестәренә ҙур урын бирелә инде. Шулай уҡ 10-нсы, 11-нсе класста профиль йүнәлештә уҡытыу индерелгән. 3 йүнәлештә беҙҙә уҡытыу алып барыла инде. 1-нсе йүнәлеш ул физика, математика.
фәндәренә әзерләү нефтяной университетынан килешү буенча эшләбез инде. Икенче юнәлеш безнең юридик профиль юнәлеше, шулай ук Өфе юридик институты менән килешү төзеп, без беренче кадет классы астык былтыр. Быел икенче класс була инде һәм шулай итеп буласак полиция хезмәткәрләре, юристлар әзерләбез инде. Өченче юнәлеш медицина юнәлеше дип әйтәйек. Онда химия, биология фәннәрен төпле итеп өйрәнәләр инде. Спорт түңәрәкләренә килгәндә безнең гимназияла зур каланыштар яулаган ике спорт төре, каяга менү һәм шашка уеннары. Шул ике спорт төре буенча безнең мәктәптә дөнья чемпиондары бар инде. Мораль. Безнең гимназияла башкорт телен дәресләрдә генә өйрәнмәйләр, шулай ук бөтә сараларда ике телдә бара. Һәм безнең гимназияла хатта 4 музей эшләнә инде. 4 хәле шул безнең Башкортстан тарихына һәм мәдәниятенә арналган. Муса Кәримнең юбилеена октябрь, ноябрь айына без шул фәнни гамәли конференция әзерләнәбез инде. Быелгы уку елына безнең гимназия әзер. 5 көнлек уку елына күсәбез дип яхшы кәеф менән шулай дип эшләр башлайбыз инде. Амин. Амин эшләргә уң булган шулай бит. Быелгы уку елын безнең Мөхәммәд Искужин исемендәге 136 санлы башкорт лицее икеләттә куаныс, икеләттә тулкынлану менән каршы ала. Чөнки быелгы елда безнең лицейның асылуына 25 ел тула. Юбилей елы, шуның өчен без икеләттә куанабыз, икеләттә тулкынланабыз. Сынапта балаларды каршы алырга безнең дә лицейбыз әзер, ишектәре асык, буялган, әсбаптар алынган, укытучыларның кәефтәре бик яхшы, балаларды көтеп торабыз. 136 башкорт лицейында мин 25-нче уку елын башлайм. Бик куанып эшләйм, коллективым миңа бик охшай. Беренче көндән әлегә тиклем безнең лицейбызды Хәбиб Рахманов Шамсулла Хәбибуллович җитәкләй. Бик уңышлы җитәкләй. Без буга бик шатбыз. Безнең лицейда башлангыч сыйныфтардан, беренче сыйныфтардан алып без балаларды фәнни гамәли конференцияларга әзерләйбез. Башлангыч класста укулар катнаштырып, бик матур урындарыбыз бар. Хаума әкият конкурсларында ла, мына 2017 елда менің укучым Фазлетдинова Нурсилә гран-при яуланы. Һәм ондай гран-прилар безнең мәктәптә бик күп. Ортанчы сыйныфтарда, 6-7 сыйныфтардан бездә инженер класслары эшләй. Онда өстәлмә рәвештә инженер графикаһы, робототехника, программирование кебек дәресләр керә. Югары класслар инде безнең физика, математика, химия, биология, гуманитария юнәлешләренә бүленгән. Бик белемле, бик яхшы укучылар сыга. Һәм ел һайын Өфе нефтехник университеты администрацияһы безнең лицей администрациясе менә югары белемле, бик яхшы студентлар әзерләп сыгарганыбыз өчен һәрвакыт рәхмәт хаттары алып торабыз. Ошо 25 ел эчендә безнең лицей төрле конкурсларда катнашты. Иң матур мәктәп, иң яхшы мәктәп, иң яхшы милли мәктәп һәм бик күп башка конкурсларда катнашты һәм еңүче булды. Безнең лицейда 10 иң яхшы Рәсәй укытучысы эшләй. Без алар менән горурланабыз. Яшьтәргә килгәндә шулай ук бездә бик матур яшьтәр эшләй. Безнең лицейда бию түңәрәге барлыкка килде, яшь укытучылардан торган. Шулаймы? Әйе. Хәзер улар район, кала, республика кимәлендә һәр вакыт гран-при алып йөриләр. Шулай ук безнең лицейда һәр вакыт мәдәни саралар үтеп тора. Район, кала, республика кимәлендә шунда улар алып баручы ролендә улар үтәйләр. Шундай уңышларыбыз бар. 25 ел эчендә. 25 ел эчендә. Әйдәгә атлап китәйек. Рәхмәт, бик шәп. Мин Стартамак районынан килдем. Яшәйм Күсәрбай авылынан килдем. Эшләйм Рязановка авыл урта белем бирү мәктәбендә физик булып. Стартамак районында 29 мәктәп, 13 филиал эшләй, 15 бала баксаһы һәм өстәмә белем бирү учреждение эшләйләр һәм яңа уку елына бөтәһелә әзер. Шуннан төрле программалар буенча әзерлек бара битендә капиталь ремонт буенча бына безнең мәктәптә генә алганда 12 елда яңа автобус алдык. Безнең мәктәптә 2 автобус бар. Бердәм Рәсәй партияның программа буенча
реаль эштәр буенча спортзал капиталь ремонтланды. Әлеге вакытта юнәтелде капиталь ремонт кыйык мәктәбе юнәтелде һәм районда бар йылы туалетлар. Безнең мәктәптә төрле түнәрәкләр эшләй. Но шуларның иң яраткан түнәрәктән тиуләем безнең балалар йөргән волейбол түнәрәге. Балалар безнең район кимәлендә беренче, икенче, өченче урыннары кызлар һәм егетләр арасында. Һәм без укытучылар бездә яратабыз волейбол уйнарга. Район үзәгендә хаулык спартакиаданда беренче урын алдык. Былтыр өченче урын алгайнык. Афарин, рәхмәт. Кызмәттә уңышларга зур. Безнең байрамга балалар күстәнә салып килгән, карап китәк. Әйдә, алкышлар белән каршы алайык. Рәхмәт итегез. Рәхмәт кызлар. Тагы бер яр бар тигезме? Һәм безнең хандугасыбыз, мәктәп хандугасы, республика кимәленә үсеп сыгып килгән кызыкаебыздан тагыла бер бүләк. Тагыла бер бүләк рәхмәт итегез. Нуралым бағым орал, яки ердің кіндігі, барса башқұрт шунда ешей, кердері иркінілігі. Барса башқұрт шунда ешей, кердері иркінілігі. Türlü səsке ata, hövdarımdın boyları. Şul vakıtta his gerekmey, saudeger hoş boyları. Şul vakıtta his gerekmey, saudeger hoş boyları. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Бүгінгі теңіз алыш азағанала етті. Қадір тәңкі хананық. Біздің бүгін байрам бұға шулай болырға тегеш, һәм башқаса болуы мүмкін де түгілін. Шулай бит инде. 20-ге 20 болды, һәм де неме еңді? Дуслық еңді әлбетте. Аллаға шүкір. Мына ошындай қонақтарға біздің де бик мотор бүләктәребез бар. Біздің беренче көндән біздің мен яна шатлаган Серафимовский казмамыгы фабриканы мына ошындай мендәрләрде кабул итеп алырга дигән алкышлап китәйек. Шулай Зәйнәп Биишева исемендә китап нәшрияттан мына ошындай матур китаптар һәм әлбәттә Ишембай районы Макар урмансылыгынан Иван Сәй, Буланут Сәйдәре һәм әлбәттә Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексынан мына ошындай энциклопедиялар. Әйдәгез алкышлап китәйек безнең багышларны. Стартамак районынан килдем. Мына бәләкәй генә бер күстәнәс. Стартамак районы энциклопедияһы.
һеҙгә тапшырам. Һәм тормыш иптәшем һеҙгә беҙҙең яратҡан тәмле бауырһаҡ килтерҙе күстәрәсеккә. Ҡаршы уйнаған командабыҙ көслө булды, ләкин бөгөн теге дуҫлык еңде. Һеҙгә артабан тормошығыҙҙа тик уңыштар, ныҡлы һаулыҡ, бәхет, ғаилә именлеге, яңынан яңы үрҙәр, балаларҙың күңеленә һалған орлоғыбыҙ тос булһын, аларҙың емеше бик татлы булһын тигән матур теләктә ҡалабыҙ. Ой, рәхмәт. Афарин, алтын һүҙҙәре булды. Рәхмәт итегеҙ. Бүгенге бындағы коллегалар, уҡытыусылар бөтәһе лә милли мәктәптән бит инде. Шуға ошо милли мәктәптәр араһында мин килешеү төҙөп, ошо хеҙмәттәшлек алып барырға тәҡдим итәм. Һәм алда ошо үҙебеҙҙең тарихты, телде, мәҙәниәтте таратып, бергә көрәш алып барайыҡ. Афарин. Афарин. Коллегаларыма бик шатмын. Ҡайғыраҡ беҙгә тик уңыштар ғына юлдаш булһын. Һәм бөтәбеҙ дә ҡушылып әйтеп киттек бит инде. Нағим, һеҙҙең командағыҙға тоже ҙур рәхмәт. Ысынлап та беҙҙе саҡырҙығыҙ. Бөгөн беҙҙең байрамды бергәләшеп уртаҡлаштык. Шатмын һәм уңыштар беҙгә киләһе көндәрҙә. Яңы уҡыу йылы менән. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт итегеҙ. Коллегалар, һеҙҙе ысын күңелдән белем көнө менән ҡотлайым. Шул ваҡытта республика уҡытыусыларын, мәғариф системаһында эшләгән хеҙмәткәрҙәрҙе, ата-әсәләрҙе һәм балаларҙы ла ошо матур белем байрамы менән ҡотлап китәм. Әйтергә кәрәк, беҙ һеҙҙең менән уйнап, үҙебеҙҙең уҡытыусыларыбыҙҙы, йәш уҡытыусыларыбыҙҙы күҙаллап, матур итеп уйнаныҡ. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙ ал бирмәнегеҙ, һеҙ үҙегеҙ дә көслө булдығыҙ. Дуслыҡ, ул дуслыҡ, тимәк, дуслыҡ күпере ныҡ булһын, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Һәм мәктәптәр менән бергә эшләйек. Уҡығанғыс уҡыған инде. Рәхмәт. Рәхмәт итегеҙ, Ҡоштаренко. Хөрмәтле коллегаларым, сезне чын күңелдән шушы белем бәйрәме белән тәбрик итәм. Баршағыҙны да һәм шушы да безне чаҡырған Алтын тирмә коллективына да зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Менә мин бик күп үземә кирәкле киңәшләр алдым, кирәкле үземә дусларым белән очрашып, киләсәктә яңадан яңа сезгә уңышлар, сәләмәтлек телисе килә. Алда көннәрдә дә шулай матур итеп безгә эшләргә, үзебезнең алга да алга дип әйтәсе килә инде. Сезгә барыгызга да уңышлар телим. Сәләмәт булыйк, таза булыйк. Афарин. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хөрмәтле ҡунаҡтар, шулай итеп уйын аҙағына ла етте. Һеҙгә еңел булмаған ишегеҙҙә уңыштар. Ә мин Нәғим Нургалин килә осрашҡанға тиклем хушлашам. Иҫәнлек, һаулыҡ һеҙгә. Әйҙәгеҙ, алҡышлайыҡ. Sure.